Гимназияда тәрбияви чаралар бик еш үткәрелә. Укучылар өчен дә мондый форматтагы дәресләр аеруча кызык үтә. Бу атнада тормыш иминлеге нигезләре фәне дәресенә кунак итеп Мөслим һәм Сорман районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе урынбасары Алмаз Әфләтунов чакырылды. Администрация, руководство гимназияны безне чакырды. Мин шулай чакырганны каршы алдым да килеп 10 класс укучыларына әзенә пожары буенча мин әйтеп куйдым. Лекция әзенә укытып чыктым. Дәрестә укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирүдән тыш, беренче ярдәм күрсәтү, янгыннан саклану чаралары, профилактик чаралар турында да әңгәмә оештырылды. Шушы мәктәп эчендә генә интеграция түгел, төрле Мөслим районында урнашкан организациялар белән дәрескә туры килә торган темаларга без инде төрле оешмаларны чакырабыз. Алар инде как практик буларак, аларның күрсәткән шушы галымнары укучыларга үтемлерәк була. Обыжы дәресләрендә без практиканы өйрәнәбез. Хәзер инде дөньяда бик күп пожарлар инде ахырылган, күп пожарлар булды безнең Татарстанда, шул Мөслимдә күп пожар булып тора. Мондый практик дәресләр, шул пожардан ничек коткарылырга, первый помощь безгә нык файдалы инде. Первый помощь бит инде шул урманда булсаң да, хәзер кыш, кайдыр урманда, кайдыр уйнарга чыксаң да, первый помощьта, пожардан качуда бик файдалы әйберләр дип саныйм. Үсмер чорда алган белем һәм тәрбия дәвамлы була диләр. Нәкъ менә мәктәп чорында үзләштерелгән мондый төр дәресләр егет кызларыбызга алдагы тормышта методик әсбәп булып тора да инде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.